Зәлидә суда батып үлгән дип шалтыраткач, өстемә салкын су сипкәндәй булды. Исерек ирдән кая качарга белмәгән чаклар күп булды. Хәтта бакчада бәрәңге сабаклары арасында куна идек. Мин бала алып кайта алмыйм бит. Бөтенләй югалтудан куркып, иремне сеңлемә бүләк иттем. Ут тиз арада өйне камап алды. Аннары мунчага күчте. Санаулы вакыт эчендә йортсыз, җирсез калдык. Әти белән әни алдында оят иде миңа. Ләкин әни орышмады, кычкырмады. Табасың, үстерәбез, диде. Ул минем белән башка яши алмаячагын белдерде. Хисләр сүрелде янәсе. Тиздән аның башка хатын белән чуалуын белдем.